Qozanning Abdulla Toqay ismindagi havo alanında bugün ertadan ök bayram mühiti. Munda Rossiya ko'lamida jingu yovlagan muallimlarimizni qarshi olalar. Naq mana Toqay aytib aytsak, xizmat og'ishi har vaqtda bik yumart kitirir jimish. Ma'rif tarmog'indagi naq mana shunday jimishlarni qarshi olamiz da endi. Matematik o'qituvchisi Arman Kastanyan o'zining qo'shlovchilar yonida qush tutqonday shotlanib qana tugul, ashyan ma'nosida bellur qush tuni tutib kelib chiqdi. Uning Moskvada o'zgan yil o'qituvchisi 2023 konkursidan jingu yo'llab qaytuvi. Ul ildagi eng yaxshi 5 o'qituvchisining birisi bo'lib tanildi. Boshlang'ich sinflarda bilim beruvchi Yuliya Tikhonovda Rossiya boshqalasida o'zgan birinchi o'qituvchi konkursida oldingilar ratingiga chiqdi. Zo'r qozonishga erishgan muallimlarning yetakchilari xizmatdoshlari Tataristonning Ma'rif ham fan ministri Ilsur Hadiyevlin qarshilaydi. Mundi zo'r sinishdan Arman Kastanyan birinchi martaba tatarcha intervyuda berdi. Men bek shotlanam. Bu konkursda men bek shoda jinib qaytdim. Bu menim uchun bek qadr bo'lak. Замечательный человек. Его любят дети, его любят учителя. Ул бик яхшы кеше, аны оқытучылар да, оқушылар да хөрмәт итә. Дәресләрне мавыктыргыч итеп үткәрә белә. Үз эшенең остасы. Арман Кастанян Иннополис лицейында эшли. Мөгаллимлек стажы 6 ел. Быел ил күләм конкурста катнашырга уйлаган. Җитди әзерлек, йокысыз төннәрнең нәтиҗәсе булды ди. Конкурста катнашырга илнең төрле төбәкләреннән 905 кеше теләк белдергән. Шуларның 90-ы шул исәптән Татарстан укытучысында сайлап алынган. Игры создаются, уроки удаются, и знания у детей в голове остаются. Геймификация, как отражение прогресса, эффективна в образовательном процессе. Конкурска видеоролик әзерләү таныш булмаган балалар белән уртак тел табу мастер-класс үткәрү һәм ачык дәрес бирү һәм дулкынлануны җиңү. Арман Артур улы бу сынауларның һәммәсендә уңышлы узып, Россиянең иң яхшы 5 укытучысы исемлегенә керде. Ир-атларга укытучы булып эшләү кыенрак ди монда килүчеләр. Шулай да сынатмауларын әйтәләр. Ир кешеләрне аларга авыррак, хатын-кыз коллективында эшләргә авыррак, әйме? Ну, кадерле, бик кадерле. Алар менә кичә концертта да безнең мәктәптә теге алардан поздравление аларга приятнее. Рахат-рак. Рахат-рак, бик рахат. Иннополис мәктәбе оқытучысы Юлия Тихоновның да сөйенеше ішіне сыймай, ул башланғы сынып мәгілері орасында ұлған бірінші бәйгеде ұңышқа ерішті. Россиядегі 7 ең яқшы башланғы сынып оқытушыларының бірсі болып танылды. Участие в них, потому что это всегда какой-то новый опыт. Бұл конкурс менің үшін сынау ғана түгіл, әзур тәжірибе де болды. Ыста оқытушылар білән таныштық. Мен мұндай ұшырашудан күш қуат туплап, һәм илхамланып қайттым. Бұл меңа алдағы илларда нәтижелі ішлерге ердәм етешек. Әгәр дә укытучы тырышмаса, әгәр дә аның үз алдына максат куймаса һәм шул максатка ирешү юлларын ача итеп аңлый белмәсә, бу уңышлар булмас иде. Менә 20 сентябрьнең ахырыннан бирле башлап инде без менә шушы аэропортта үзебезнең укытучыларыбызны каршылыйбыз. Ул безнең татар теле укытучысы, ул безнең тәрбияче. Укытучылар җиңү юлыдан бигрәк тәҗрибә туплауга куына. Мондый зур казанышлар мөгаллим һөнәренең абруен арттыруга зур этәргеч ясый. Илдар Сафиуллин, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.